Milli beyramlar onlayn formatda. İdil buyu халыклары быйыл яңа шартларга ияләшергә мәҗбүр. Бәйрәмнәрнең асылы сакланырмы? Без бүген гадәттәгечә онлайн режимда эшлибез, әңгәмәдәшләр Skype аша элемтәдә. Хәерле кич, исәнмесез, эфирда Таян Нуктас тапшыруы, студияда Алмаз Гафиятов. Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар, дөрестән дә быелгы пандемия үз үзгәрешләрен кертте һәм шул исәптән безнең Идел буе бәйрәмнәренә дә. Димәк, әгәр дә без Идел буе халыкларының бәйрәмнәрен алсак, Ирек әфәнде, менә быелгы үзенчәлекләрне исәптә тотып һәм быелгы вазгыятьне исәптә тотып, ничек уйлыйсыз, ниндирәк үзгәрешләр керде һәм халык кабул итә алдымы әле үзгәрешләрне? Хәерле кич, Алмаз, хәерле кич, хөрмәтле тамашачылар. Чыннан да Татарстан Республикасында инде гадәттәгечә 8 халык бәйрәме дәүләт ярдәме белән уздырыла. Ул елдан-ел рус каравоны һәм татарның сабантуе Татарстан президенты указы нигезендә уздырыла. Аларның статусы югары. Әмма әле мариларның симыгы, удмуртларның Гронбеттон, славян халыкларының Иван Купала бәйрәме, чувашларның Уяв һәм крашин кардәшләре безнең Петрауш дәүләт ярдәме белән зур әзерлек белән уздырыла, районнан районга күчә. Бу безнең тормышыбызның бер аерылгысыз өлеше инде. Менә ниндирәк үзенчәлекләр көтелә быел? Чөнки бит инде барыбер халыкны күпләп җыелырга ярамый, барыбер ниндидер кагыйдәләр булырга тиеш һәм яңа онлайн дигән сүз килеп керде. Менә ничегрәк бу юнәлештә эшләр башкарыла? Чыннан да хәл үзгәреп торса да, халык бит кала, аның күңелендә бу бәйрәмнәр кала. Шуңа күрә быел онлайн дигән әйбер килеп керде һәм безнең халкыбыз, районнарыбыз, милли оешмаларыбыз бу әйбергә әзер булып чыкты. Менә без хәзер инде экваторда торабыз дип әйтергә була. 8 бәйрәмнең яртысы инде үткәрелгән, яртысы әле үтәчәк. Әмма алар берсе дә үтми калмаячак. Менә мин караван мисалында гына сөйлисем килә. Караванны да, симыкны да алыйк әле, Марый бәйрәме. Чөнки без шундый тактика кабул иттек, Мәдәният министрлыгы белән, милли мәдәниятләрне саклау үзәге белән, безнең милли оешмаларыбыз бәйрәм көненә 2 атна кала график төзелә һәм көн саен интернетта ниндидер чара үткәрелә бу халык буенча. Әйтик, ул инде остаханәләр, видеоконцертлар, турыдан-туры эфирлар. Һәм соңыннан караван буенча нәтиҗә ясагач, хәтта белгечләр гаҗәпләнгәннәр иде. Чөнки менә бу 2 атна эчендә барган марафонда, шушы остаханәләрдә, концертларда 600 меңләп кеше караган иде бу чараларны. Соңыннан килеп җитте Симык бәйрәме. Мари халкы ул бит инде кичерәк халык. Без ниндидер шикләнү бар иде, монысын уздырып булырмы дип. Әмма 2 атна эчендә Мари Симыгында 179 мең тапкыр кирип карадылар. Менә шушы остаханәләр, концертлар, соңгы көнне 5 майда инде турыдан-туры эфирда ТНВ каналында Каравай дигән тапшыру булды, аралашу булды. Менә шундый гаҗәп нәтиҗәләр бирә. Кызганычка каршы менә моның икенче ягы да бар. Бу бердәм оешмаларның нәтиҗәсе шундый зур. Бүгенге көндә Мордва халкының Балтай бәйрәме узган иде 14 июньдә. Кызганычка каршы инде менә Мариныкы белән чагыштырганда, Мариларның 179 булса, Мордваның 18 мең генә кирип карау булды. Бу безнең өчен үзе бер индикатор, күрсәткеч инде бу өлкәдә эшләргә кирәк. Менә узган елгы нәкъ менә Симык бәйрәменең кадрларын күрсәтәбез. Марина, менә бу ел булай халык җыелып, ниндидер бәйрәм уздыру һәм Ирек әфәнде әйткәнчә, менә ничектер халыкның килүен түгел, нәкъ менә күпме кеше каравын исәптә тотачакбыз дип. Менә сез ниндирәк үзегез өчен яңалыклар ачтыгыз әлеге бәйрәмне уздыруда? Чынлап та безнең өчен дә бик гаҗәепле бер әйбер булып чыкты. Бер яктан уйласак инде, икенче яктан біз шулай онлайн форматта, менә ничек Ирек әфәнде әйтте, безнең Ирек Илдусович бергәлектә министерство белән бергәлектә, Центр традиционных культур белән бергәлектә һәм Ассамблея Дом дружбы народов белән бергәлектә шул онлайн сферада эшлибез дип әйтәбез. Безнең өчен действительно удмуртлар өчен менә Симык бәйрәме әйтеп китте Ирек Илдусович. Бик тә гаҗәеп булды, чөнки 200 меңгә халык карады. Ул действительно менә бәйрәмнәргә килгәндә безнең 3 мең халык кунаклары була инде, Монда менә интернет дает шундый такие возможности дип әйтәбез инде.
Ләкин кешеләр монда бит үзләре катнаша алмый. Кайберләре мәсәлән карап утыралар, ләкин үз күзләре белән күрә алмый. Менә бу ниндидер каршылыклар тудырмыймы? Юк, нишләп? Халык безнең бит үзе катнаша булып чыкты. Алар бит үзләренең менә видео материалларын җибәрәләр инде, котлауларын җибәрәләр. Бөтенесен можно карарга интернетта. Мәсәлән, шул Симак бәйрәме без әйткән идек инде, анда менә бик матур челленджлар үткәрелде. Хәзер менә безнең бәйрәмебез бара. Һәм бездә дә төрле программалар бар дип әйтәбез, безне дә карыйлар. Менә нәтиҗәсен карарбыз, ничек булыр икәнен. Алмаз, тагын берне өстисем килә. Аңлашыла ки, безнең Татарстан Республикасында 20 меңләп кенә мары яши, кирип караучылар саны менә 200 меңгә якынлашты. Моның сере нәрсәдә? Менә шушы интернет, ул бездәге бу чараларны, вакыйгаларны һәм алар бит кабатланмас. Әйтик, менә бездә уза торган Балтай бәйрәме Мордваны, ул уникаль бәйрәм. Ул бүтән бер җирдә дә, бер Мордва яшәгән авыл, шәһәрләрдә дә уздырылмый. Интернетта булгач, шушы Татарстандагы Мары бәйрәмен Мары елдагы марыйларда карады, Башкортстандагы марыйларда карады, башка төбәктә яшәүче марыйларда карады. Без бит аны статистика буенча күрәбез. Ягъни, монда менә бер авыл белән генә шикләнмәй, бер Татарстан Республикасы белән генә шикләнмәй, бәйрәмнең менә географиясе бик зур була. Һәм без үзебез инде аңлыйбыз, киләчәктә бу пандемия беткәннән соң да Симаклар, караваннар, Балтайлар кырларда, матур табигатьтә уздырылган очракта да без бер кайчан да бу интернет дигән мөмкинлектән инде баш тартмаячакбыз, чөнки кырга 20-30 мең кеше җыелса, интернетта аны йөзләгән мең кеше карый ала. Димәк, әле бу яңа мөмкинлекләр дә ача дигән сүз. Райхана ханым, менә сездә быел нинди үзенчәлекләр көтелә һәм менә бу яңа шартларда үзегез өчен нинди яңалыклар ачтыгыз? Бу пандемия чорында үткәрелгән бәйрәмнәр безнең өчен, конечно, әлбәттә яңалык булды. Башта халык бик авыр кабул иткән иде. Хәзер инде өйрәнеп киттек. Бу онлайн форматта үткәрелә торган бәйрәмнәр халкыбыз моны аңлады инде. Без шуңа өметләнеп калдык. Онлайн чаралар үткәрүнең тагын бер отышлы ягы бар. Алар интернет ресурсларда бик күп материал туплана һәм киләчәк бу өчен саклана. Барыбер дә онлайн үткәрелмәгән чаралар да ул хәтле интернет ресурслар бик күп сакланмый. Һәм тамашачыларның күплеген инде әйтеп үттеләр. Чынлап та бездә менә булып узган Симак, Герон-Буттан бәйрәмнәрендә 3-4 мең халык җыелса, монда менә бүгенге көндә 170 меңнән артык Симак бәйрәмен халык карады. Бәйрәмнең асылы бар. Алар милли бәйрәмнәр бер-берсенә бик ошаган булсалар да, һәр милләтнең үзенең аерымлыклары, үзләренең йөзек кашы була һәр бәйрәмдә. Аларның милли ризыклары, милли киемнәре, милли уеннары, барыбер дә аларның үзләренең асылы бар. Һәм без кадрда да менә бу Уяв бәйрәменең милли бәйрәмнең мизгелләрен күрәбез. Ирек әфәнде, менә бу ел барыбер күпләр көтте бит инде безнең татар милли Сабантуй бәйрәмендә. Менә соңгы мәгълүматлар буенча зур шәһәрләрдә ул узмаячак, бары тик менә авылларга һәм андагы җирлекләргә ниндидер мөмкинчелек бирә. Нәкъ менә Идел буе халыкларының милли бәйрәмнәрен зур булмаган җирлекләрдә булса да үткәреп була идеме? Әллә инде аның барыбер төп мәгънәсе асылы югалган булыр идеме? Аның авылларда узуы, миңа калса, киресенчә асылга кайтуга якынрак инде ул. Чөнки авыллардан чыккан бәйрәмнәр бу, һәм алар шәһәрдә барыбер күбесенчә шул шәһәр бәйрәмнәре буларак уздырылып килде һәм күп очракта унификацияланып, бер-берсенә ошый башлаганнар иде. Уяв буенча минем өстисем килә, бу Чуаш халкының бик зур бәйрәме, аның үзенчәлеге безнең Татарстанда уза торган Уявның бирегә җыелучы халык саны буенча, масштаблары буенча, ул хәтта Чуаштан республикасындагы бәйрәмнәргә караганда да зуррак иде елы-елы белән. Ягъни безнең бит менә Норлат, Аксубай төбәкләрендә чуашлар бик күп яши, һәм бәйрәм дә шул күләмдә оештырыла. Тагын Татарстанда уздырыла торган Уявның, Симакның, Валдашинәс дигән бәйрәм бар әле Мордва халкының. Каравон, ул шулай, алар Россия күләмендәге бәйрәмнәр. Аларның һәр берсенә Татарстанлылар гына түгел, ул менә гадәти шул районнарда уздырылган елларны да аларга
Россиядан да бик күп халык җыела торган иде. Менә бу үзенчәлеге безнең бар, чөнки дәүләт ярдәме дип әйттек бит тапшыру башында. Шуннан да бездә милли бәйрәмнәргә шактый төпле дәүләт ярдәме күрсәтелә. Биредә галимнәр да катнаша, министрлыклар да катнаша, менә Татарстан Халыклары Ассамблеясы, Дуслык йорты кебек оешмалар ярдәм күрсәтә. Һәм тормышта да шулай, интернетта да шулай бара. Марина, әгәр дә халык белән аралашасыздыр, кешеләр белән дә менә нидирәк фикерләр килеп ирешә, быел бәйрәмне көттеләрме һәм нидирәк сораулар яудырдылар гомумән? Көттеләр, быел безнең бәйрәмебез Әгерҗе районында үткәрергә тиеш идек без, но шулай булып чыкты. Менә пандемия килеп җиткәч инде булмады. Әгерҗе районыбыз безне 20 ел көтте шул бәйрәмне. Шуның өчен, расстроились дип әйтәбез инде рус телендә әйткәч. Дигәндәй, Алла бирсә, дай бог, кылдымки, безнең киләсе елны шунда ук Әгерҗе районында без бөтен халыкны көтеп калабыз дип инде. Халык, расстроились, әмма ләкин все равно менә хәзер ничек Рәйхана апа әйтте, каршы булгачтан баштан хәзер немного өйрәнеп киләбез буга инде, бергәлектә шул интернетта бәйрәмне үткәрәбез. Райхана ханым, сез ничегрәк киләчәген күрәсез? Монда әйттеләр инде, барыбер менә аудиторияны һәм географияны киңәйтеп була дип. Менә бу шартларда дип әйтик, киләсе еллардан да яңа мөмкинлекләр ачылгач, бәйрәмнең мәгънәсе дип әйтик һәм бәйрәмне күрүчеләр саны тагын да артырмы? Онлайн форматның плюслары бар әлбәттә. Ләкин халык инде күреп белә торган чараларга сусады. Онлайн форматында. Барыбер дә халыкка бәйрәм кирәк, халык бәйрәм көтә, халык бер-берсен сагынды, аралашырга кирәк, күрергә кирәк. Һәм тагын нинди бәйрәмнәр быел ничек уза һәм ничек узачак, моның хакында без рекламадан соң сөйләшербез. Татарстан Яңа Гасыр телеканалында той аны нокта тапшыру, без бүген Идел буе халыклары милли бәйрәмнәре турында сөйләшәбез. Һәм безгә рекламадан соң яңа кунакларыбыз да килеп кушылды. Сезне беренче чиратта сәламлибез һәм Рәмзия ханым, иң элек сорап китәсе килә, менә еллар узу белән бәйрәмнәр үзгәрә. Нинди асыллар үзгәрә һәм төп бәйрәмнәрнең мәгънәсе үзгәрешсез кала дип саныйсызмы сез? Шуннан да безнең Татарстан Республикасында яшәүче халыкларның традицион бәйрәмнәре елдан-ел үткәрелеп килә. Республикабызда 1993 елдан бирле халыкның уят бәйрәме, мариларның сымык, мордваларның балтай валдашинес, утмытларның грын-бутын, рус культурасының караван, татар халкының сабан туй бәйрәме, славян культурасының Иван Купала, крашен культурасының Петра бәйрәмнәре республика дәрәҗәсендә үткәрелеп килә. Әлеге бәйрәмнәрнең еллар үзгәрү белән традицияләре саклана, ләкин шул вакытта замана таләпләре белән анда яңа элементлар китереп китергә мөмкин. Әмма бу бәйрәмнәргә бөтенесенә дә безнең күмәклек хас. Чөнки анда республикада яшәүче халыкларыбызның мәдәнияте, тарихи, йөзе, милли традицияләре чагыла. Бу бәйрәмнәргә әлбәттә күмәклек хас. Менә бу кыйммәтләрнең асылы сакланса, әле бәйрәмнең идеясе үзгәрмәячәк дип саныйбыз. Әлфия ханым, уяв бәйрәменең нигезендә нәрсәләр ята? Уяв бәйрәменең нигезендә инде ул ята чуаш халкының берләшүе, аннан соң әйлән-бәйлән уеннар оештыру һәм яшьләр уеннары оештыру. Һәм дә табигать кешеләреннән мул уңыш, яңгыр сорап, шулай итеп инде чуаш халкы менә язгы эшләр беткәннән соң бергәләшеп, җыелышып, бәйрәмнәр үткәргәннәр, әйлән-бәйләннәр үткәргәннәр һәм дә инде яшь егетләр, кызлар очрашып, көзгә таба инде туйлар уйный торган булганнар. Быел нәрсәләр үзгәрде? Быел шул ук яшьләр бит бер-берсе белән очраша алмады дип әйтергә буладыр. Барысы да интернетка күчеп беттеме? Шулай итеп интернетка быелгы уяв бәйрәме инде безнең Аксубай төбәгендә булачак, ләкин ул инде икенче форматта, онлайн форматта узачак. Хәзергәннән беренче өеннән башлап инде авыллардан, менә Аксубай төбәгеннән чуаш авылларына, чуаш коллективлары, бездә 30дан якын чуаш коллективлары бар. Чөнки безнең Аксубай районында 43% татар чуаш милләте яши. Күбесенчә безнең Аксубай төбәгендә алар инде үзләренең фольклор күренешләрен, җырларын, әйлән-бәйлән хороводларын инде яздырып, менә интернетка җилтәргә куеп баралар инде хәзер. Аның төп асылы турында сөйләштек без. Сабан туй белән ниндидер параллель үткәреп буламы? Сабан туй белән дә охшашлыклар күп бит сезнең бәйрәмнең.
Шулай да бит инде һәрбер милләтнең үз бите дип үз калырга тиештер инде. Ул мен бөтен бәйрәмнәр бернигә ничек дип әйтим, бер бинегрет ясап булмыйдыр инде аны. Ирек әфәнде, әгәр дә без менә быелгы тагын инде хәлләргә әйләнеп кайтабыз, менә ничек уйлыйсыз, төп сабак нинди булырга тиеш? Инде бер яктан әйттек, география үсә дип, ләкин барыбер кешеләр бит инде киләсе елга ниндидер планнарда кура. Менә сез ничегрәк күрәсез, киләчәгенә әлеге бәйрәмнәрнең үзгәрәчәкме алар? Чынлыкта менә бу милли бәйрәмнәрнең уртак ягы бар, ул бит җыен дигән сүз. Татарда да менә мин озак еллар Удмуртия төбәкләрендә яшәдем. Әйтик, ул архивларда, ул төбәкләрнең архивында Сабантуй дигән бәйрәм юк, анда җыен дип ул тарихка кирип калган. Һәм аның мәгънәсе дә һәр халыкның җыйналып, уртак мәсьәләләрне сөйләшү, бергә күңел ачу, булачак киленне, кияүне күзләү. Шуңа күрә менә бу функциясе, караван булсынмы, симекме, балтаймы, Сабантуймы, ул кала бәйрәмнәрнең, ул җыен. Без беләбез, шул ук УЯФ, ул Татарстандагы чуаш халкының җыены. Аның андый рәсми статусы булмаса да, ул функция үтәлеп килә. Шуңа күрә, әлбәттә, бу безнең зур югалтулар юлы бер яктан. Җыела алмадык, җыеннар узмады, аралашу мөмкинлеге булмады. Әмма интернеттан булса да, без бу чараны уздыра алдык, бу чараларны. Ә киләчәктә инде җыеннарның теге табигый өлеше дә булачак, интернет өлеше дә булачак. Бу инде безнең белән, бу безнең инде тормышыбызны үзгәрткән ел булды. Без беркайчан да интернет форматыннан баш тартмаячак. Һәм без Грын-Бутон турында да сөйләшмәдек әлегә, менә аның хакында да сөйләшәсез, чөнки барыбер әлеге дә баягы татарларның Сабантуй бәйрәме белән монда охшашлыклар шактый. Алар бөтенесе аваздаш, әлеге дә баягы Удмуртиядә озак еллар яшәгән кеше буларак мин шуны әйтә алам. Әлбәттә, Сабантуй булсынмы, Симекме, Уяфмы, алар бөтенесе язгы бәйрәмнәр, язгы кырышларыннан соң халык бергә җыелып, алдагы елны ничек яшибез дип фикер тоталар, фикер йөртәләр. Әлбәттә, алар аваздаш, әмма инде кайсы халыкның нинди диндә булуыннан чыгып, кайсы халыкның зурлыгыннан, күплегеннән торып, үз аермалыклары бар. Һәм безнең менә биредә әйтик, кайбер бәйрәмнәр, алар бит мәҗүси бәйрәмнәр. Шул Мардваның Балтайы, ул мәҗүси бәйрәм. Чувашларның Валдашинәсе, ул мәҗүси бәйрәм. Һәм алар һәрберсе менә шундый тарихи эзлеклелеге бар. Ләкин төп мәгънәсе ул җыен дип әйттегез. Рәмзия ханым, ничек уйлыйсыз, нәкъ менә җыен дигән төшенчәгә быел үзгәрешләр кирип, халык нәрсәдер җитмәгәнлеге һәм бәйрәмнәрнең менә бу тулы куәтенә узмавы хакында борчылмады микән? Быелгы дөньядагы вазгыять аркасында республикадагы традицион бәйрәмнәрне без онлайн форматта үткәрергә дигән нәтиҗәгә килдек. Бу формат өчен безнең өчен яңа һәм перспективалы булды дип уйлыйбыз. Традицион бәйрәмгә 2 атна кала безнең мәдәни агарту эшләре башланды. Instagram, ВКонтакте, Одноклассники, Zoom кебек социаль челтәрләрдә семинарлар, халык нәрсәлеге буенча мастер-класслар, түгәрәк өстәл артында сөйләшүләр, мәгълүмати постлар, флешмоблар, акциялар үткәрелде. Бәйрәм көнендә безнең рәсми котлаулардан башланды. Көн дәвамында оештыручыларның рәсми аккаунтларында бәйрәм турындагы фильмнар, Татарстан Республикасы һәм Россия Федерация төбәкләренең фольклор коллективларының бәйрәм белән котлаулары эленде. Шулай ук ТНВ каналының Каравай телевизион тапшыруында бәйрәм тарихына һәм традицияларына багышланган программа да чыкты. Әлфия ханым, сез үзегез өчен нинди яңалыклар ачтыгыз быел һәм киләчәктә аларны кулланырга җыенасыз? Менә яңалыклар инде менә бу шир аркасында инде элек бит инде без бәйрәмнәр булай очрашып кенә, хәзер инде аны онлайн форматта булгач, челтәрдә булгач, инде бөтен дөнья, бөтен кеше карый ала, бөтен кеше таныша ала, аны мөмкинлекләре күбрәк дип уйлыйм мин. Әгәр дә менә киләсе ел, мәсәлән, кризис һәрвакыт проблемалар гына түгел, мөмкинлекләр дә аша. Мәсәлән, безнең быелгы вазгыять аркасында Никольск авылында уздырып килүче рус халык бәйрәме Караван онлайн форматта узды. Социаль челтәрләрдә бу бәйрәм миллионнан артык тамашачыны үзенә җәлеп итте. Бәйрәмне күрүебезчә, беренчедән онлайн режимда уздыру тамашачыларны арттырды, икенчедән исә ул тамашачыларга карау мөмкинлеген вакыт ягыннан чикләмәде, ә инде иң мөһиме безнең локаль брендларыбызны дөнья күләм аренага да чыгарырга мөмкинлек бирде дип уйлыйбыз. Ирек әфәнде, каршылыклар һәм ниндидер киртәләр тумадымы бу ел буларны уздыруда? Чөнки әле моңа кадәр бит мондый форматлар юк иде һәм алар киң кулланмый иде.
Чынлыкта һәр нәрсәдән өстенлекләр файдасын эзләргә кирәк. Мин уйлыйм, безнең республикабыздагы милли хәрәкәт, дәүләт органнары, мәдәният белгечләре бергә эшләргә өйрәнделәр. Ерак араларны менә кушып, интернет аша кушып. Бу сыйфат ягыннан киләчәктә яхшы нәтиҗәләр бирәчәк. Һәм алдагы хезмәттәшләребез әйткәнчә, чыннан да бу инде теркәлеп бара торган әйбер. Biz kelajakda mana şuшы югалып баручы кызганычка каршы милли байлыгыбызны һәр вакыт шушы интернет форматта теркәп барачакбыз. Аларны һәр кем елның теләсә кайсы вакытында интернетта кирип карый алачак. Бу өстенлекләрне киләчәктә файдаланырбыз. Менә гадәттә быел шул концертлар, мәсәлән, театрлар һәм башка ниндидер мәдәни чаралар булмау сәбәпле күпләр әйтә, менә хәтиздән ачылгач, күпләр сагынып, ул әлеге чараларга барыр дип. Менә бәйрәмнәр белән ничек икән? Әлфия ханым, ничек уйлыйсыз, киләчәктә кешеләр саны, аны сагынып һәм көтеп алучылар тагын да артмасмы икән? Мин каравымча артыр, чөнки бит инде ул бит инде булганда гына кадерен белмисең, булмагач кадерен белә башлыйсың. Шуның кебек бит инде ул без аны күбрәк кыйммәт икәнен, үзебезгә кирәк икәнен аңлый башлыйбыз. Һәм дә инде киләсе елларга тагын да ныграк әзерләнеп, каршылап, шушы бәйрәмнәр Аллаһ Тәгалә белән ярдәме белән бетеп, иншаллах шулай бергәләшеп узырга насыйп итсен иде Аллаһ Тәгалә. Һәм без тамашачыларга шулай ук менә Балтай бәйрәменең күренешләрендә тәкъдим итәбез. Рәмзия ханым, ниндидер нәтиҗәләр ясап әйткәндә, менә сез әлеге бәйрәмнәрдән киләчәктә һәм алдагы елларда нәрсәләр көтәсез? Biz бәйрәмнәрне уздыруны инде киләчәктә күзгә күз очрашып үткәрергә насыйп булсын дип телибез, ләкин бәйрәмнең әзерләнү этабын инде онлайн форматта башкарырга дигән фикерне дә уздырабыз. Мәсәлән, шундый мәсәлән, безнең быел 8 июньнән башлап 18 июньдә кадәр Татарстан Республикасы Мәдәният министрлыгы, Бөтендөнья татар конгрессы, Республика традицион мәдәниятне үстерү үзәге белән берлектә Россия Федерациясе регионнары һәм чит илләрдә Татарстан Республикасы муниципаль районнарында яшәүчеләр өчен Сабантуй бәйрәме буенча онлайн курслар узды. Онлайн курслар 11 көн дәвам итте. Шушы 11 көн дәвамында тыңлаучыларга 21 лекция, 3 иҗади әңгәмә, 30-дан артык видео язма YouTube'ка эленде. Тыңлаучылар арасында 22 чит илдән, бу Америка Кушма Штатлары, Чехия, Румыния, Бельгия, Литва, Латвия кебек чит илләрдән, Россиянең 34 төбәгеннән, шулай ук Татарстан Республикасының 25 муниципаль районыннан тыңлаучылар катнашты. Һәр көнне 160-тан артык укучы безне тыңлады. Инде онлайн форматта 20 меңнән артык тамашачы шушы курслардан үзенә файдалы киңәшләр, мәгълүматлар алды. Безнең лекцияларыбызны Татарстан Республикасы Фәннәр Академиясының Шиһабетдин Мәҗәни исемендәге Тарих институты, Галимҗан Ибраһим исемендәге Тел әдәбият һәм сәнгать институты, Нәҗип Җиһанов исемендәге Казан консерваториясе, Казан дәүләт мәдәният институты галимнәре, Республика традицион мәдәниятне үстерү үзәге фәнни хезмәткәрләре, Россия көрәш федерациясе вәкилләре алып барды. Ирек әфәнде, әгәр дә нәтиҗә ясап әйтсәк, менә бу төрле халыклар милли бәйрәмнәрен быел онлайн үткәрүдә сезнеңчә нәрсә таяну ноктасы булырга тиеш? Таяну ноктасы һәр вакыт халык, 3 таяну ноктасы бар милли эшләрдә. Ул да булса, беренчедән халыкның үзенең сау-сәламәт булуы, аның сәламәт милли оешмалар булуы. Икенче таяну ноктасы ул әлбәттә дәүләт ярдәме, дәүләт белән бергәлектә бу уздырылырга тиеш. Һәм өченчесе белгечләр ярдәме. Менә безнең бу очракта онлайн булсынмы, тормышта булсынмы, Татарстан Республикасында милли оешмаларыбыз эшләп килә. 240-тан артык милли оешма бүген Татарстан Республикасында эшли. Дәүләт ярдәмен күрсәтеп тора, мәдәният белгечләре, галимнәр үзләренең өлешләрен кертеп тора. Шушы 3 таяну ноктасы ярдәмендә бу бәйрәмнәр нәтиҗәле уза. Һәм бер фикерне тагын әйтәсем килә иде. Бер яхшылыктан яманлык дигәндә, бу милли бәйрәмнәргә быел интернет аша бик күп яшьләр кушылып китте. Гадәттә милли бәйрәмнәр өлкәннәр өчен дигән фикер яшәп килсә дә, юк, менә чынлыкта онлайн формат аша бик күп яшьләр яңадан милли асылларына кайтты, таныша алды, катнаша алды. Монысы шулай бер яхшы күренеш булды.
Безнең белән элемтәдә булганыбыз өчен барыгызга да бик зур рәхмәт. Дөрестән дә ышанып калабыз. Әлеге чаралар һәм быелгы хәлләр киресенчә бәйрәмнең мәгънәсен һәм дөрестән дә аудиториясын киләчәктә тагын да арттырыр дип. Сау булыгыз. Һәр милләт һәм халыкның үз бәйрәме, тик быел алар барысы да бер каршылык белән очрашты. Бәйрәм итәсе көннәр алда булсын иде дигән теләктә саубуллашабыз. Исәнлектә күрешергә язсын.